Сәлем, дусларым. Мин бүген автодромда. Мында төрле машина, мотоцикл ярышлары уза. Менә безнең тиздән җиңел машиналар арасында боҗра ярышлары узачак. Аның өчен асфальт тип-тигез, шома һәм каты булырга тиеш. Без дә бүген стадионда юлны тигезләргә булдык. Иң беренче вак ташлар салып чыгабыз. Менә шулай. Аның өстенә самосвал кайнар асфальтны агыза. Яңа салынган асфальтны, кайнар асфальтны безнең каток тигезли. Ул ничек тырышып эшли. Катокның авыр тимер тәгәрмәчләре бар. Аның авырлыгы астында асфальт шома була. Рәхмәт сиңа, каток. Менә, дусларым, бездә шундый кызу эш бара. Күргәнегезчә, бик көчле транспортлар эшли. Алар үзләренең эшләрен тырышып, җиренә җиткереп башкаралар. Мин сезне тиздән булачак җиңел машиналар ярышына көтеп калам. Очрашканга кадәр сау булыгыз.